Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген Дөнья студиясендә кунакта бик сәләтле, күпләрегезгә инде Шаян ТВ каналы аша һәм үзенең бик матур җырлары аша таныш булган кунагыбыз, ул безнең Әминә Мортазина. Сәлам, сәлам. Әминә, ничек кәефләр? Әйбәт. Әйбәт? Әйе. Менә күптәннән минем сине тапшыруга чакырасым килә иде, ләкин син әле генә клип төшерәсең, ул да түгел Шаян ТВда тапшыруда катнашасың, ул да түгел ниндидер фестивальләрдә катнашасың, әле шуның өстәвенә мәктәптә укырга кирәк, өйгә эшләрне әзерләргә кирәк. Менә һич кенә дә вакыт таба алмыйча, ниһаять күрешергә насыйп булды. Җәйге каникуллар. Җәйге каникулларда булса да ял итә аласыңмы, юкмы? Әйе, ял итәм, әби бабайларга кайтам, бассейнда кыйнам, яшелчәләр ашыйм. Рәхәтләнеп ял итәсең. Менә бит, һич шугы җәй көне булса да сиңа ял бар икән. Гомумән алганда менә синең әниең белән аралашканда да, үзеңнең менә шушы әле концертта, әле конкурста, әле тапшыруда икәнеңне күргәндә дә бу бала ничек шыдый икән дим. Менә Мин үзем дә белмим. Ничек өлгерешәсең? Ничектер өлгерешәм инде. Кайдандыр әни Булышып җибәрә инде. Әйе, булышып җибәрә. Әти дә булыша инде. Бергәләшеп дәресләр ясыйбыз, музыкалкага йөрибез. В общем, мәш киләбез. Йокыңда туймыйдыр инде. Була инде, була. Әминә, әйтәле Әминә, бик арган вакытларда, ул бит барбер ардыра, бик арган вакытларда ничек үзеңә ял табасың? Нәрсә эшлисең? Мәктәпкә йөрмим. Просто йөрмим. Без моны кешегә әйтмик ярыймы? Укытучылар мәктәпкә килмәгәндә ашуланмыймсың? Юк. Юк, Аңлыйлар хәлен. Әйе. Аңлыйлар. Билгеләр белән ничек? Әйбәт, 4-5. Иң яраткан дәресең менән фәнең нинди фән? Математика. Математика? Әйе. Санарга яратасың? Әйе, яратам. Иң яратмаганы нинди? Математика. Иң яратмаганы да математика. Ничек алай була ул? Иң яратканы да һәм яратмаганы да? Көненнән зависит, конечно. Ага. Кайсы көнне яратасың, кайсы көнне яратмыйсың, әйме? Әйе. Менә ничек? Рус телен яратмыйм дисең. Ни өчен? Анда бик катлаулы җөмләләр язырга килә. Кагыйдәләр, Кагыйдәләр, яратмыйм. Әйтәле, менә Әминә, ни өчен син сәнгать дөньясына китергә булдың? Менә ничек килеп чыкты синең шулай җырга тартылдың, менә Шаян ТВга килеп киттең? Нәрсәдән башланды? Хәтерлисеңме үзең, юкмы? Әнидән, наверное. Әниеңнән? Әйе. Менә үзеңнең иң беренче җырлаган җырыңны хәтерлисеңме? Әйе. Нинди җыр? Эй, әбием, әбекәем. Балам дия безнең кадерләбез төгәсен. Эй, матур син әбекәем, күзләр тия күрмәсен. Эй, әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсә Ходаязың булса гомерең. Эй, әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсә Ходаязың булса гомерең. Ясың үзеңә, бәхетле без әбекәем, син булган өчен генә. Эй, әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсә Ходаязың булса гомерең. Эй, әбием, әбекәем, кояш кебек күңелең, сәламәтлек бирсә Ходаязың булса гомерең. Әле бит сине Әминә Йолдыз дип тә йөртәләр. Менә моның сире нәрсәдә? Ни өчен Йолдыз? Хәзер әйтәм. Минем садикта выпускнойда безнең фотографияларны Йолдызга клеит иттеләр дә. И шуннан килеп чыкты Әминә Йолдыз. Бу инде очраклы гына түгелдер димәк, сиңа менә шулай Йолдыз булып рәхәтләнеп, сәнгать дөньясында кайнау өчен булган инде ул, бит.
Әйтәле, Әминә, менә тагын бер кичкенә генә шундый сорау бирим әле мин сиңа. Син өйдә гомумән ачуланалармы? Юк. Ачуланмыйлар. Ачуланмыйлар? Юк. Ә син һәр вакытта да сүзне тыңлыйсыңмы? Әзрәк кенә инде була, тыңламыйм. Андый очракта нишлисез? Әтиә ни нәрсә ди? Ярар. Аннарысын тыңласын. Мгм. Нормально, була. Сиңа карата менә тәрбияне дип әйтикме соң инде, менә нәрсәдер киңәшләрне кем күбрәк бирә? Әтиеңме, әниеңме? Әни. Ә серләреңне син дус кызларыңа шишәсеңме, әллә әниеңеме? Юк, әнигә. Ага. Әниең сиңа нәрсәләргә өйрәтә? Менә нинди киңәшләр бирә ул сиңа? Ул миңа ничек киенергә киңәшләр бирә, каушамаска, Сәхнәдә үзең ничек Әйе. тотарга, әйме? сәхнәдә үзеңне ничек тотарга, җырлар, без дыханиене, сулышны распределяем бергә. Тагын нәрсә инде. Без аның белән киемнәр алырга йөрибез. Бергәләшеп, Әйе, бергәләшеп. В общем, ул миңа киңәшләр бирә. Менә син бит инде һәр төрле конкурсларда катнашасың. Әйдә менә искә төшер әле. Синең уңышка ирешкән, аеруча үзеңә дә якын булган нинди конкурслар бар? Шаян ТВ телеканалының балачак җыры конкурсында беренче урын лауреаты мин алдым. Анда су буенда тигәнәк җыры белән. Рәшит Вагапов исемендәге 2 ел рәттән Яңа Татар җыры фестивалендә беренче урын лауреаты. Анда мин Җәй кызы җырын башкардым һәм 2нче елда инде туган телдә сөйләшәм мин башкардым җырны. Һәм Үзгәреш җыры фестивале. Анда мин Әссәламу алейкум җырын башкардым. Әминә, менә бу уңышлар, ләкин һәр катнашкан конкурста да Әминә бит җиңүче була алмый, әйбит. Аның җиңелгән вакытлары да, аңа игътибар булмаган вакытларда була. Анда бит чынлап та катнашучылар күп, көчлерәкләр дә бар. Менә шушындай уңышсызлыкларга очраганда, җиңү яуламаганда ничегрәк хис итәсең үзеңне? Ничек үзеңнең күңелеңне күтәрергә тырышасың дип әйтимме? Авыр буламы? Юк, авыр булмый. Ләкин балачакта инде мин, как сказать даже, не знаю. Елап та алгансыңдыр инде, әйме? Әйе, елап та алганмын балачакта. Хәзер инде юк. Хәзер инде тыныч кабул итәсең. Менә шундай уңышсызлыклар булганда, үзеңне тутып калырга, үзеңнең кәефеңне саклап калырга һәм гомумән төшенкелеккә бирелмәскә кем дә булса өйрәттеме сиңа, ярдәм иттеме андый очракларда? Әнием. Нәрсә дип әйтә иде әниең? Бары тик алга. Остальное булыр. Төшенкелеккә бирелмәскә, әйбит. Әйе. Җиңелдем дип елап утырмаска. Әминә, әле бит син үзеңне театр өлкәсендә дә әйме сынап карадың? Әйе. Зәңгәршәл спектаклендә. Малай ролен уйнадым. Ничек соң? Әйбәт. Миңа бик ошады. Анда бик катлаулы роль инде булмады. Әйбәт кенә роль булды. Анда бик күп сүзләр бирмәделәр миңа. Алай бик яратып уйнадым бу рольне. Ә ничек соң менә сәхнәдә җырчы буларак чыгыш ясау рәхәтрәкме синең өчен? Әллә инде театр артисты буларак чыгыш ясау рәхәтрәкме? Сиздеңме әле бу әйберне? Наверное, җырларга. Җырларга рәхәтрәк, әйме? Әйе. Җырлаганда, менә мин синең күзәтеп торганым бар сәхнәдә. Ничектер бергәләшеп бөтен балалар бергә җырлаганда да синдә ниндидер энергетика сизелә. Син иң башларыңны да сикертәсең, күзләреңне дә ялтыратасың, елмаясың да. Җырлау сәхнәдә булу ул синең өчен нәрсә гомумән? Гомер. Гомер? Син әле шундый яшь, ләкин инде син моны гомер дип әйтәсең. Әйе.
Аны буйында бар балалар ял иттерге мында жыйылган. Хәтта үләнесе килә барын каттыклап. Җиләге мине өстип тора пышылдап. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелләргә кер безнең мәңге калачак. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелләргә кер безнең мәңге калачак. Зәңгәр инеш балаларны шакыра суга. Яр буйлары күммәләр шул чак. Ямле шыршуга. Кайыннарның кызугудан күзләре яна. Аллы гөлле чәчәкләрдә мушикләр тама. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелләргә кер безнең мәңге калачак. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелләргә кер безнең мәңге калачак. Ә киләчәктә син кем булырга телисең? Артист. Артист булырга, җырчы булырга телисең. Җырчы. Ләкин бит артистларның тормышлары бик җиңел түгел. Моны әниеңнән дә күреп була. Әйе. Каядыр син барырга тиеш, син каядыр чыгыш ясарга тиеш, еш кына синең көндәшләрең дә булырга тиеш. Син әзерме бу әйберләргә? Әйе, әзер. Ә менә хәзерге вакытта әйтик, син мәктәпкә барасың, мөгаен мәктәптә дә дәресләргә дә бармаган чакларың була. Синең сәхнәдәге уңышларыңны күреп тә үзеңнең яшьтәшләрең арасында да ниндидер төртмәле сүзләр әйтүчләр дә бәлки бардыр. Бармы андый очраклар? Юк. Туйдырдың инде, йөрисең кыланып дип Юк, әйтүчләр юк. юкмы? Көндәшләр юк? Юк. Юк. Синең белән дусларың ничек аралаша? Без алар белән әйбәт сөйләшәбез, столовыйга йөрибез. Алар әйтәләр: "Ой, Әминә, синең яңа җырың чыкты да. Ой, бик матур җыр, бик." Вот булай итеп только. Шулай итеп сине мактап куялар. Ә син мактанырга яратасыңмы? Юк. Үзең аларга күрсәтәсеңме чыккан менә бу клипларыңны, әллә инде үзләре күргәнне көтеп йөрисеңме? Үзләре күргән. Ә телевидениедә сиңа тапшыруларда катнашу, гомумән телевидение тормышы ошыймы? Әйе, ошый. Бик ошый. Шаян ТВ миңа бик күп киңәшләр бирде, Тәҗрибә бирде. тәҗрибә бирде. Ә менә анда бит синең кебек чыгыш ясаучылар шулай ук Шаян ТВда да һәм Шаян ТВ оештырган концертларда, конкурсларда да бик күбәйме? Көндәшләр дә бар. Менә алар белән син үзеңне ничек тотасың? Синдән сәләтлерәк балалар да бар, көнләшүләр буламы? Юк, булмый. Юк, булмый. Эштә генә, күңелдә генә барыбер. Ул миннән әйбәтрәк җырлый бит дигән вакытлар буламы? Ничектер ах дип уйлаган вакытлар. Була? Иногда була. Һәм андый вакытта ничек үзеңне төшенкелеккә бирелмәскә? Әни әйтә: "Аларга карама. Син бик шәп җырлыйсың. Алга, всё." Шуның белән шул. Әйе. Әйтәле, менә әниең сине һәр вакытта да шулай кая барасың шунда алып бара. Ул бер вакытта да каршы килә торган кеше түгел, әйбәт. Синең уңышларыңның яртысы мөгаен әниеңнең дә тырышлыгы. Әйе. Нинди кеше ул әни? Әйбәт кеше. Мин аны бик яратам. Бик талантлы минем әнием. Мин аны бик яратам. Яхшы әни. Миңа бик ошый. Әниеңә булышасыңмы соң бераз? Әйе, булышам. Нәрсә эшлисең Ашарга пешерәм. Идәннәрне юам. Уборка белән бергә ясыйбыз. Иләне җыештырасың. Әйе. Ә әтиең белән ничегрәк син? Әйбәт. Әтиең сине мактыймы? Әйе, мактый. Нинди сүзләр белән мактый? Нәрсә ди ул сиңа? Син минем алтыным, йолдызым. Син молодец. Шундый сүзләр әйтә. Әйе. Менә бит нинди әтиләрдән андый сүзләр ишетү бик яхшы әйбер бит инде, ул бик зур әйбер. Ә менә үзеңнең ял вакытларыңны менә җырдан, иҗаттан туктаган вакытларыңны ничек уздырасың? Кай вакытта бит инде туйдырып та җибәрә, әйбит, бераз гына башка нәрсәләр белән дә шөгыльләнәсе килә. Менә син миңа үзең белән ниндидер әйберләр алып килгәнсең, әйбит, мин аларны карарга да өлгермәдем хәтта.
Әйдә, сөйләп китәле. Синең тагын җырлаудан башка нинди хоббиларың бар дип әйтегендә, нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Рәсемнәр ясыйм, Мгм. нәрсә инде фортепианода уйныйм. Бик бу һөнәр миңа ошый. Менә рәсем Тагын ясыйм ничек? дигәннәр, менә бик матур картина, әйме? Әйе. Моны кашан ясадың әле? Нәрсә белән Садикта, ясадың моны? пластилиннан. Садикта ясадың? Пластилиннан. Пластилиннан. Габдулла Тукайның туган көненә ясадым. Бу аның шигыре буенча, әйме? Шигыре. Ага. Ай һәм кояш. Ай һәм кыяр шигыре Әйе. буенча. Бигрәк матур килеп чыккан бит бу. Рәхмәт. Бик матур килеп чыккан. Тагын нинди хоббилар? Менә бу альбомнарда нәрсә? Әйдә карыйк әле шуларны. Әйдәгез. Монда мин мәктәптә Буратино исемләнгән мюзиклына ясадым бу рәсемне. Ага. Синең рәсемнәр ясауың да бик матур килеп чыга икән бит әле. Рәхмәт. Рәсемнәр ясап шушлай хыялланырга яратасың, әйме? Монда билгеләр дә. Билгеләрне кем куя? Минем укытучым. Ага, монда Золушка да бар, әйме? Әйе. Ага, мультфильмнар карарга яратасыңмы син? Әйе. Вакыт каламы, Әминә? Кала инде, кала. Яраткан, нинди яраткан мультфильмың бар? Белмим. Мин совет заманындагы мультфильмнарны карыйм. Күбрәк, әйме? Әйе, күбрәк. Ага. Менә Золушка да шуннан бит. Менә Әйе. монда Шүрәлендә ясаган. Әйе. Ага. Менә монда нәрсә? Әйдәгез. Карыйк. Монда Булары нәрсәләр? модельер. Мин Ай, хай. Буларын каян уйлап табасың? белмим, үземнән килеп чыга инде. Әйе. Син димәк киенергә дә яратасың бит әле безнең, әйме? Әйе. Син модница? Ай булган. Әйе. Монда мин мамадышны ясадым. Мамадышны ясадың. Әйе. Мамадыш синең, Әнинең ягыннан ага, әби бабаларың әйе. яши торган ягы, әйме? Мамадышка еш кайтасызмы? әйе, еш. Еш кайтасыз. Карбызлар да ясагансың. Алай булгач сорыйм инде. Иң яраткан ризыгың нинди ризык? Паста. Паста? Әйе. Ә мин уйлаган идем син хәзер торт яисә Юк. шоколад дип әйтәсең. Ни өчен паста? Белмим, ничектер килеп чыкты бу. Нинди паста нәрсә белән? Хәзер тауык белән. Тауык белән яратасың. Әйе. Өйдә әзерләгәнне? Әйе. Ничек рецептта, ничегрәк? Ой, белмим, миңа ни ясыйны. Нәрсәләр салында ни? Макарон, Ага. соль, тоз, Тауык. тауык, Тауык. һәм соус ясый. Ага. Майонез сала, чеснок сала, һәм әзрәк кенә приправа. Ага. Менә монда ясагансың бик Сабантуй. матур кыз, сабантуй. Име, сабантуйларда катнашасыңмы? Әйе. Анда уеннарда да катнашасыңмы? Әйе. Җырлап кына йөрмисеңдер бит инде. Юк. Нинди уеннарда, нинди милли уеннарны беләсең, Әминә, сабантуенда? Көянтәләр ташырга, Су белән, киянтә белән, әйме? күкәйне кашык белән. Ага. Так, нәрсә? Герне күтәрә. Ага. Так. Нәрсә бар инде? О. Бусы нәрсә? Монда мин гимнасткалар ясадым. Каян беләсең син мондый аларның менә шушындый позларда дип әйтимме соң инде? Кая нәрсәдәндер карап ясыйсыңмы? Әйе. Карап ясыйм. Интернеттан. Үзеңнең дә гимнастка буласың килгән иде мәллә бигрәк матур бит. Әйе. Өлгереп кенә булмый, әйме? Өлгерешеп кенә булмый. Ә монсы? Монсы оперный театр. Монсы опера театры. Синең бит инде опера театрында да чыгыш ясаганың бар, әйме? Әйе. Үзгәреш җирендә. Әйе. Менә үзгәреш җирендә катнашу сиңа ошадымы? Бик. Анда чөнки оркестр белән җырлыйсың. Анда энергетика бик шәп. Миңа бик ошады анда. Менә анда бит инде төрле артистлар бар, танылган, шундый көчле җырчыларыбыз да бар. Алар сине шундый әле алар арасында кичкенә генә үзенең иҗатын башлап кына килгән Әминәне ничек кабул итәләр? Яхшы кабул итәләр. Минем белән фотога төшәләр.
Мен аларга автограф алып берем инде. Артистларга да. Әйе. Нишек. Син алардан түгел автографларны, алар синден алалар. Бу Менә минем нишек. әнием. Ой, хәтта әниеңнең матур костюмын таныдым. Ой, менә моны нәрсә хөрмәтенә ясадың әниеңне? Әниләр көненә ясадым. Әниең күргәч нәрсә дип әйттең? Бик шәп социаль челтәрләргә куйды. Минем кызым ясады мине. Горурланды инде, шатланды инде, бит. Күзләре дә яшьләнгәндер әле, Минем яңа җырым бар. Ул әниемә багышлап, аны җырлыйм. Ә нинди җыр ул? Әнием кояшым. Алай булгач, безгә бер куплет булса да җырлап бирә аласыңыз әле ул җырны? Әйдәгез. Әйдә. Тәрәзәне ачып куйдым, хәерле иртә. Кояшым күптән уянган, ул мине көтә. Җылытасың чәчкәләрне һәм үләннәрне, агачларны, җиләкләрне, күбәлекләрне. Кояшым, кояшкаем ди әнием миңа, әллә инде охшата ул кояшым сиңа. Кояшым, кояшкаем ди әнием миңа, әллә инде охшата ул кояшым сиңа. Бигрәк матур җыр бит бу. Моны әле өйрәнәсең генәме мине? Әйе. Әле Тиздән димәк без аны күрә алабыз. Әйе. Бик әйбәт. Менә синең җиңүләреңне күргәндә әниең нишлый? Ничек кабул итә? Реакциясы ниндирәк әнинең? Нормальный реакция инде. Җылап җибәрәме? Көләме? Юк, көлә. Кушаклап ала. Ә монсы нинди рәсем? Бу кыш. Яңа ел. Синең иң яраткан фасылың кайсы? Кайсы вакытны яратасың? Кышнымы, язнымы, көзнымы, җәйнеме? Җәй һәм кыш. Белмим, ничектер. Җәй көне ял итәсең, Әйе. Минем туган көнем җәй көне. Кайчан әле әйтигән тамашачылар? 21 июнь. Июньдә. Әйе. Ә кыш көне рәхәтләнеп чанада шулга була. Яңа ел. Менә булса да яңа ел рәсеме. Әйе. Яңа елга сиңа Кыш бабай бүләк алып киләме? Әйе. Гадәттә син заказ бирәсеңме? Әллә Кыш бабай үзе нәрсә тели шуны алып киләме? Юк, заказ бирәм. Быел Кыш бабайга нәрсә заказ биргән идең? Тимер аяк? Тимер аяк заказ биргән идең. Алып килдеме соң? Әйе. Ничек уйлыйсың, Кыш бабай чынлап та ул бармы? Бар инде. Бар, конечно, бит. Конечно, бар. Син хат язасыңмы Кыш бабайга? Әйе. Монда Казакстан йортлары. Ә ни өчен Казакстанны ясаның әйт әле? Минем әнием монда туды. Юкка гына түгел, бит. Әйе. Шуңа күрә. Казак кызы. Менә ничек. Әниеңнең бик матур казакча җыры да бар бит әле, Әйе. җырлый. Сен ашыймысың ул җыр? Бик. Үзең дә өйрәнеп караганың юкмы ул җырны? Карадым. Ничек? Әйбәт. Әйбәт. Әйе. Җырлап башкара алмыйсың берәр генә куплетын? Әйдәгез. Әйдә бер куплетын. Жас иде бу көнедез, кайдасың бу көнедез, сен изедеп барманы, сыр буе шарладым. Сен изедеп барманы, сыр буе шарладым. Ой, молодец. Бик молодец. Менә әни белән шулай бергәләшеп иҗат иткәч, шул кадәр рәхәт әйбер бит инде улай, име? Шундый матур рәсемнәр. Әминә, әйдәле, менә буларында карыйк әле, монда мин күрәм тело человека дигән, име? Бу китапны ни өчен алып килдең? Белмим, анда бик күп рәсемнәр мин ясадым. Китап, Күрсәтергә? шушы китаптанмы? Әйе. Әле карыйган нәрсәләр син ясадың монда? Бу нәрсә мине? Бу тазовый кость, бедренная кость. Монда инде Туктале, син кешенең менә шушлай Әйе. әгъзаларын, тәннәрен һәм барлык әгъзаларында рәсем бәясен менә монда да. әйе. Син медицина белән кызыксынасыңмы? Әйе. Син әйттең миңа җырчы булырга телим дип. Белмим, медицина белән Медицинада кызыксындыра сине. Әйе. Әзрәк кенә.
Ни үшін медицина? Нәрсе білесің келе сенің менә бұл медицина мындай рәсемнәрне ясап? Ни үшін ясайсың сен аларны? Белмим. Ошый? Әйе, ошый миңа. Сен бұларны буш вакытыңда ясайсың. Буш вакытында. Сен аннарысын бұларны ясап кына калмыйсың, өйрәнәсең дәме? Әйе. Демәк, сен кайда нинди әгъзалар бар икән барсын да беләсең. Монда сосуд. Аха, кан тамыры. Әйе, кан тамыры. Аңлашылды. Әмма бу нинди дәфтәрләр? Монда мин учебниктан рәсемнәрне, конспектлар язам монда. Сен бұларны үз телең белән ясыйсыңмы? Әйе. Кызык. Нә шулай иттереп сен бұларны әле Монда сен йөрәк. Сен әле шушылай конспектлар ясап утырырга да вакыт табасың. Әйе, бар. Бар. Менә бит кызык ничек. Безнең Әминәбез җырлап кына йөри дисәң, ул әле җырлап кына йөрми икән, кешенең бөтен әгъзаларын, бөтен тән төзелешен өйрәнә икән. Менә бит. Бәлки Әминә киләчәктә син җырчы табиб булырсың? Бәлки. Кем белә? Әниең синең бу эшләреңне күреп нәрсә ди? Шакката инде. Шакката? Әйе. Әйтәле, менә татар кызы, син үзең дә бит инде милли киемнәр дә киесең, калфаклар да киесең. Менә татар кызы ул нинди булырга тиеш? Һәм гомумән нинди ул татар кызы? Матур булырга тиеш. Матур булырга тиеш. Әйе. Тәртипле булырга тиеш. Аның белеме булырга тиеш, матур булырга тиеш. Нәрсә? Туган телен белергә тиеш. Әйе, туган теле белергә тиеш. Син татар кызчыгы конкурсында катнашканың бармы? Юк. Киләчәктә татар кызы конкурсында катнашырга теләгең бармы синең? Катнашыр идеңме? Катнашыр идем. Насыйп булсын әйме ансысы да. Мине бары тик уңышлар телибез сиңа. Менә син шул кадәр булган кыз, син шул кадәр тырыш кыз, әйме? Менә сиңа күз тимәсен, сау сәламәт бул. Һәм менә шулай рәхәтләнеп, киң күңелле булып, гади булып, һәр вакытта да әниеңнең терәге булып, һәм алар да синең терәгең булып, әйме? Матур итеп яшәргә язсын. Без сиңа зур уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта сәләтле кызыбыз. Җырчы булырга хыялланучы һәм хәзерге вакытта бик күп конкурсларда катнашып, Шаян ТВ аша үзенең дусларын һәм менә безне сөендереп торучы яшь сәләтле җырчы кызыбыз Әминә Мортазина иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз.